الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن ولا الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Хөрмәтле җәмәгать, кадерле мөмин мөселманнар, инде юк вакытларны бар итеп, ерак араларны якын итеп, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген ант итеп, Лә илаһә илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, шөкранә һәм инде әһәмиятле дөрес юл белән тормышны алып барып, фарыз булган җомга сәгатьләребездә, әлбәттә инде, бергә җомга намазында мәчетләрдә җыелышып, шушы сәгатьләрне Аллаһ Раббыбыз хәерле, бәрәкәтле кылса иде. Барчагызны да сәламлибез бөек ислам диненнән сәлам белән. Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Аллаһ субханаһу ва тааля, хөрмәтле милләттәшләр, безгә бик әһәмиятле нигъмәтләр бирә. Шушы нигъмәтләрне әгәр дә без санап карасак, мөмкинчелек юк. Вакыт та җитми. Аллаһ Раббыбыз безне шул кадәр ярата, шушы нигъмәтләрне без һәрвакыт күрә алабыз. Алар бик күп. Әйе, әлбәттә, адәм баласы Расулыбыз әйткәнчә без аңлыйбыз һәм беләбез, хата кимчелекләр бездә бик күп. Расулыбыз әйтә, куллю бәни адәм хаттаун, һәрбер адәм баласы хаталы. Хаталык җитәрлек бездә, гөнаһлар, белеп һәм дә белмичә гөнаһлар әлбәттә инде шактый күп кылабыз. Әмма дә ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля безгә шушындый нигъмәт бирә. Хата кимчелекләрдән, әлбәттә, юу сәбәпле һәм инде арындыру нигъмәтләрне, бәрәкәтләрне һәм гамәл һәм гыйбадәтләрне бирә. Әгәр дә без чумып карасак, шушы гыйбадәтләрне санап карасак, алар да бик күп. Иң беренче шушы нигъмәтен, сөю хөрмәтен адәм баласы аңлый кайчан? Дингә баскан вакытта. Ягъни иман китереп, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген ант итә икән, шушы вакытта ул дөньяның ләззәтен, тәмен, матурлыгын күрә икән. Ягъни Аллаһ Раббыбыз аның күзен, күзен ача, бирә шундый нигъмәтне, шушы нигъмәтне адәм баласы күрә. Һәм Аллаһ субханаһу ва таалагә рәхмәт һәм шөкер кылып, ул гамәл һәм гыйбадәт эшли башлый. Без инде әйттек, шушы хата кимчелекләр безнең бар. Һәм хата кимчелекне шулай бит инде һәрбер адәм баласы кыла. Ул безгә хас булган әйбер. Кылган вакытта аның инде адәм баласының күзе шулай бит инде томалана, күрми. Күрми башлый шушы нигъмәтне. Аллаһ та бирә, Нигъмәтен дә, бәрәкәтен дә, баласын да, эшен дә, әмма юк. Ул мәшгуль дөнья белән, хата кимчелеккә баткан, гайбәткә, зинага һәм башка кабахәт гамәлләрне ул күрә. Нигъмәтен күрми, бәрәкәтен күрми икән. Әмма иң беренче Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтен күрә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә җәмәгать аңлата. Әлбәттә, Рамазан шәриф айларыбыз узды. Шушы Рамазан шәриф айларыбызда без инде бердән булып намаз әһелләре, Гамәл һәм гыйбадәт кылучы мөэмин мөселманнар буларак, әлбәттә, иртәнге намазларга, сәхәр вакытларыбызда, таравих намазларда катнашабыз. Шулай бит инде изге гамәлләрне, әлбәттә инде, Аллаһ Раббыбыз кабул кыла. Бик мөһим булган ай. Без аны аңлыйбыз, үзебезне кулда тотабыз. Сүзләрдән, гамәлләрдән, начар гамәлләрдән, начар сүзләрдән, әлбәттә, баш тартабыз. Әмма Рамазан бетүгә бу хис кайдыр китә. Хис китә дә, тагын башлана тормыш. Аннары инде бик әһәмиятле юлга безнең мөмин һәм мөминә, муслим һәм муслимә бөтен дөньядан шулай бит инде әһәмиятле һәм җаваплы сәфәргә чыга икән. Хаҗ гамәлен үтәү нияте белән Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрика ләкә ләббәйк, иннәл хәмдә вә ни'мәтә ләкә вәл мулк ла шәрика ләк дип, шушы хаҗиләр сүзне Аллаһ Тәгаләгә тәлбия итеп, Аллаһ мин синең янында, әлбәттә инде гамәл һәм гыйбадәтләрне эшләргә Аллаһ Тәгаләгә шулай бит инде ант итәм һәм инде чын күңел белән шушы гамәл һәм гыйбадәтләрне үтәргә ният итәм дип, бөтен мөмин мөселманнар шушы тәлбияне әйтә. Әйе, әлбәттә, андагы булган хисләр, милләттәшләр безнең барган хаҗга, гомрәгә, андагы булган хисләрне аңлатып сөйләп булмый. Әмма дә ләкин без аңлыйбыз. Төрле халык, төрле милләт, максат бер. Аллаһ субханаһу ва тааляның ризалыгын алу. Вакыт уза. Хаҗ гамәлен, фарыз гамәлләрен үти икән мөмин мусульман кешесе. Һәм туган җир кире тарта икән. Аш булсын, өчпочмак булсын, әгәр дә инде безгә карата карасак, Һәм инде Татарстанның баш кала Казан, шулай бит инде, тарта. Үзенә таба. Үзенә таба җәлеп итә, чөнки кеше ул риза анда калырга. Чөнки бит инде изге җир. Әмма дә ләкин анда балалар, анда гаилә, ир яки хатын, эш. Вакыт узгач, уйлый башлый бу хакта. Һәм инде җәмәгать аннары кире кайткач, ягъни туган җиренә, авылларга, шәһәрләргә мөмин мусульманнар, дин кардәшләр, әйе, әлбәттә, шушы изге гамәлләрне башкарырга кирәк икәнлеген аңлаталар. Һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә мондагы булган халык Корбан гаетен зурлап, гаетләрне уздырып, әлбәттә инде башкара. Монда җәмәгать фикер, әлбәттә инде бер менә дин кардәшләр, шулай бит инде. Башка милләттәшләр, менә бу тормышта хаҗ гамәле булсын, корбан вакыты булсын, яки ул җомга сәгате булсын, һәрвакыт без, безнең җәмәгать халык нигәдер менә гаеп эзли башлый. Гаеп эзли башлый. Иң беренче үзебез белән Расулыбыз әйтә керешергә кирәк, нәфес белән. Хата кимчелекләр бездә күп. Без аңлаттык бит инде, Расулыбыз әйтә бит. Әлбәттә, хата кимчелекләр шактый күп. Әмма Аллаһ Раббыбыз безгә бирә мөмкинчелек шушы хата кимчелекләрне, гөнаһларны, шулай бит инде, гамәл һәм гыйбадәт аша бетерергә. Әмма юк. Безнең халык шундый түгел икән. Хаҗга бара икән, анда спорлаша. Мәчеткә керә икән, сүз әйтә кешегә. Чөнки җәмәгать ул безгә кагылышлы булган әйбер. Әгәр дә менә без монда яшибез икән, безнең ватан бар икән, шулай бит. Илебезне, динебезне, телебезне сакларга тиешебез. Бөтенебез бергә. Әгәр дә инде, мәсәлән, Үзебезгә кирәкми икән, кем аны сакласын? Киләчәк турында кем уйласын? Чөнки балалар бар, ноклар бар. Догачы балаларны калдырырга кирәк. Ә безнең җәмәгать бит инде гаеп эзлибез. Абыстай бара икән мәҗлескә, хуҗасына әйтә икән, икенче абыстай карале. Ул бит дөрес укымый. Ясинне тулысынча укымый, Мөкрәмингә кадәр укый икән, бу дөрес түгел бит. Ну, җәмәгать, ул ничек бит инде шулай? Бер-беребезне әгәр дә нәрсәдер күрәбез икән, әйтәбез, о, кара әле, аның шундый хата бар, шундый гаеп бар. Кайчакта менә җомганы уздырасың, әйме, аннары киләләр, әйтәләр, хәзрәт, монда дөрес түгел икән. Басыгыз, сөйләгез. Беркем дә алмый бит бу вазифаны. Олы хәзрәткә кеше керә икән, әйтә, хәзрәт, менә ул дөрес түгел икән, бу шулай икән. Хәзрәт әйтә, улым, син дин ягына хезмәт куйдыңмы? Эшләдеңме? Иң беренче менә намазга бас, уразаларны тот, шулай бит инде. 15 елмы ел шулай бит инде. Хезмәт ит Аллаһ юлында. Аннары килерсең, сөйләшербез ди. Ул бит дөрес. Гомер буе шулай бит кеше. Авырлык булган. Билгеле бит инде. Мәчетләр ябык, мәдрәсәләр юк. Әби-бабайлар динне саклап калганнар, әмма бүгенге көндә аның кадерен без белмибез, аңламыйбыз. Әмма җәмәгать тормышны күргән кеше тырыша-тырыша, әлбәттә, аның бәлки гыйлеме юк. Әлбәттә, мәхраҗдан теге хәрефләр дөрес укымыйдыр Коръәнне, әмма ул тырыша. Ул мәхәлләне алып бара, җомганы уздыра. Ә без нәрсә? Без гаеп эзлибез. Һәрвакыт. Мәчеткә киләбез, гаеп эзлибез. Ха, кара әле, дустым, кардәшем, шулай икән, тегеләй икән. Үзебезне күрмибез, ни өчен? Бу бит инде җәмәгать бердәмлек хакында сүз алып барсак, Аллаһ та әйтә, сез бер-берегезгә кардәшлек ди. Кардәшлек мөнәсәбәтләре белән сез үзегезне яратыгыз ди. Әгәр дә, мәсәлән, без газиз, кадерле булган әнине яратсак, гаепле эзлибезме, юкмы? Җавап билгеле, шулай бит? Балалар булсын, хатын булсын, гаеп эзләмибез бит. Ә ни өчен без үзебезне җәмәгать шулай хурлыйбыз? Безнең бит инде шундый бик әһәмиятле мәсьәлә бар. Әлбәттә, хусну зан дигән әйбер ул юк. Кызганычка, бик сирәк күренә. Хәзрәтләр вәгазьдә яки инде мәҗлестә сөйли икән. Әйе, шушындый мәчет бар, яки шушындый хәзрәт бар, аның тормышы шундый, мәчеттә менә шундый гамәл. Җәмәгать, ул бит дөрес түгел. Сөйлә син, ә җәмәгать, карагыз, менә сезнең балалар, ныклар мәчеткә йөриме? Юк. Тәһарәт ала беләме, бисмилла беләме? Юк. Гайбәт сөйләргә кирәк түгел. Әгәр дә инде җәмәгать менә без иң беренче Расулыбыз әйткәнчә, менә безгә үзебезгә изгелек телибез һәрвакыт, яхшылык телибез. Расулыбыз әйтә, әгәр дә үзегезгә теләгән әйберне, нигъмәтне, бәрәкәтне башкага телисез икән, әлбәттә ул дөрес була. Шул вакытта гына. Һәм безнең төп максат шул. Гаепне эзләмәскә. Нәфес белән көрәшергә, нәфес белән эшләргә һәм инде хата кимчелекләр булмасын дип, изге гамәлле булсын дип, ахирәт өчен әзерләнәбез. Ул җәмәгать безгә бөтенебезгә кагылышлы. Чөнки һәрбер кеше үзе өчен кайгырта. Шул ук парковка мәсьәләсе, машиналар, аяк киемнәр, тәхәрәт. Ул безнең җәмәгать ничек кардәшлек сыйфаты, ярату, хөрмәт. Ул булырга тиеш, әмма ул юк. Шуның өчен фикерләп, уйлап, динебезне, ватаныбызны, телне, гореф-гадәтне саклар өчен иң беренче Әлбәттә, үзебезгә карарга кирәк. Без ничек тормыш алып барабыз? Нинди гамәл гыйбадәттә, нинди сүз әйтәбез? Чөнки җәмәгать бер сүз белән, бер сүз белән начарлык эшлибез үзебезгә. Расулыбыз әйтә, бер елмаю садака, шулай бит. Карагыз мөселманнарга. Карагыз менә көзгегә. Кайчан без шулай балага карата, әнигә карата? Әйтмим мин бөтенегезне, шулай бит, әйтмим мин бөтенебезне. Бар шундый әйе кешеләр. Әмма гомумән алганда ул юк. Ә ни өчен? Дөнья бит инде матур. Аллаһ Тәгалә безне бит инде шушы дөньяга, әлбәттә, Варислар кебек җибәрде. Без монда шулай бит инде Аллаһ Тәгаләнең әманәтен үтәбез. Үтибез әманәтне, чөнки инде халык белән шулай бит инде эшлибез бергә, бөтен җирдә. Менә әгәр дә карасак, бөтенебезне, бөтен кеше халык белән элемтә тота. Халык төрле була. Әмма җәмәгать хәлгә кереп, аңлап, бер-беребезне иң беренче, менә нинди гаеп бар икән, иң беренче без хуснузан. 199 шулай бит инде. Кара, юк, юк, ул шундый түгел кеше. Ул яхшы кеше. Тырышырга кирәк, хәл итәргә бу мәсьәләне. Юк, әйе, дөрес шулай әйтте, болай әйтте, әйе, аның гаебе. Җәмәгать, ул дөрес түгел. Без мөселманнар, без бер-беребез өчен көрәшергә тиешле булабыз. Яхшы яктан. Әйе, бар икән гаеп, дустым, кардәшем, әйт сүзгә, әйт күзгә. Менә шундый хата бар. Аны, әлбәттә, инде уйла, фикерлә, мин башка кешегә әйтмим. Аллаһ белән үзен хәл ит. Әмма җәмәгать без бит инде керәшәбез, тормышка керәбез, гаиләгә керәбез. Изгелек ясыйбыз икән. Юк, начарлык. Шуның өчен җәмәгать менә хас булган әйберләр, әгәр дә инде безнең менә күп очракта балалар, ныклар үсеп чит илгә китәләр, шулай бит инде. Гыйлем алырга яки инде гаилә корырга, яки инде шунда инде эш табып шунда калалар гыйлем әхилләре. Һәм без аңлыйбыз, менә Илебез, динебез, телебез, гореф-гадәтләр алар бит инде тарта. Менә әгәр дә карасак, сорасак, әйбәт тормыш бөтенесе бар, акча бар, мал, мөлкәт, балалар бөтенесе. Картайгач, улым, балам кире кайтасы килә. Авылга. Менә андагы булган табигать, матурлык. Шуның өчен җәмәгать ул һәрвакыт, һәрвакыт менә бу әйберләр бөтен кешегә, бөтен милләткә хас. Әгәр дә, мәсәлән, ниндидер менә милләт кешесе дини яктан шулай бит инде, күз карасак, вафат икән, аның мөмкинчелеге бар икән, ул җибәрә. Мәет хәлендә дә җибәрә кая? Үз иленә. Чөнки монда эшләп без аңлыйбыз. Максатлары бар, фикерләре бар, ниятләре бар. Ул дөресме юкмы икенче мәсьәлә. Әмма дә ләкин карагыз җәмәгать, бәлки васыять булгандыр бу кешенең. Шуның өчен җәмәгать кеше кая туган, шулай бит инде. Шунда урашкан һәм инде шунда эш тапкан һәм шунда яраклашкан. Шуның өчен җәмәгать менә Аллаһ Тәгалә безгә бирә икән бу нигъмәтне. Без яшибез икән монда, төрле милләт. Үзбәк, таджик, татар, кыргыз. Хаҗ гамәлдә дә шулай. Әмма безнең максат бер. Һәм без мөмин һәм мөминә, муслим һәм муслимәләр башкаларга үрнәк булырга тиешле булабыз. Күрсәтергә тиешле булабыз. Нинди дин ул? Ә, карагыз, менә мусульманнар җомгадан баралар, тәмәке тарталар яки анда сүгенәләр. Менә ул дөрес түгел. Әгәр дә без мөмин мөселманнар икән, Аллаһ белән дә шулай бит инде, дөнья белән дә, кешеләр белән дә мөгамәлә һәм мөнәсәбәт дөрес һәм туры юл белән булырга тиеш. Шуның өчен җәмәгать хөсну занны ясап шулай бит инде бер-беребезнең гаепләрен эзләмичә тормышны алып барып, торышып, булышып, сөйләшеп, аралашып шул вакытта гына Безнең динебез, телебез, гореф-гадәтләр ул һәрвакыт булачак. Әмма бездән тора. Үзебез карашак, үзебез тырышсак, балаларга өйрәтсәк, ныкларга күрсәтсәк, шул вакытта гына була. Башкача булмый. Чөнки ул, сез аны сизәсез үзегез, ул бетә бара. Бетә бара. Бетмәсен дип, аны теге, әй шулай, болай, тел белән генә теге кешеләрне җыеп кына булмый. Бездән тора, үзебездән. Әгәр дә үзебез әй динне күрсәтәбез икән, холкыбызны күрсәтәбез икән, Расулебез күрсәткән кебек, шулай бит инде. Әгәр дә дөрес итеп тормышны алып барабыз икән, менә шуннан башлана. Шуның өчен җәмәгать Аллаһ Раббыбыз насыйп итсен, насыйп итсен шушы хата кимчелекләрне аңлап, гафу сорап, белеп, Аллаһ Тәгалә ялварып, гамәл һәм гыйбадәт кылырга Аллаһ Тәгалә барчабызга да насыйп вә мияссәр кылсын. Һәм инде шушы вәгазьләрдән барчабызга да гыйбрәт алырга Аллаһ Тәгалә насыйп вә мияссәр кылсын. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәссәми'у дуа.